Армысығығыд мұхтәрәм милләттәштәр, эфирда башқұрттар тапшыруы. Бүгінгі сығарылышта. Мен хандықты армиядан келсе істей бастадым. Мен хандықтың оқпаларының оқымыстығын давам етен келді. Орыстаған ортайдаштыған. Атай өмір бойы хандық істәне. Әбиелилдә яңы байрам, хандык байрамы. Әбейме етейінді, біздің әллейіндейді байлық болманы ди, 12 хайырыбыз болды ди, 5 атыбыз болды ди. Шунан харықладыбыз көзіне гүл яланда үйрейтіргайны. Қырықлап харық, ұнда байлағын. Ырымбурдан тук бойы башкорттары шәләре барлай. Башқұрт өйінің емі һәм құты. Ағастан хырлап һәм сімәрләп эшләнгән хандык хәзердә килен бирнәһендә иң күркәм урын биләй. Кайһы бер хандык эшләү осталарының хандыктары замана йорт иһазларына алыштыргыһыз. 2020 елда узгарыласак, бөтә дөнья фольклориада хәсиктәрендә Әбиелил районында хандык байрамы оештырылды. Республикала тәүге тапкыр үткәрелгән был сарала безнең иҗади төркемгә катнашырга насип булды. Район конкурсы дип аталһа ла, был сараны республика һәм төбәгара конкурс дип тә әйтергә мөмкин булыр ине. Чөнки унда Учалы, Мәләвез районнарынан, шулай ук Ырымбур өлкәһенең Красная Гвардия районыннан хандыксы осталар катнашты. Илеш, Иглин, Краснокама районы осталары онлайн конкурска сыккан. Әбиелилдәр халык йолаларын һәм кәсептәрен кадерләп хаклаусы һәм үстерүсе буларак танылган. Оештыручылар тәү тапкыр узгарылган хандык байрамы башка төбәктәрдә киң таралыр дигән өмет белдерде. Я очень рада тому, что я посещаю такой грандиозный праздник. И я думаю, что праздник сундука, который в этом году дал старт Аскаровский район, найдет продолжение не только в Республике Башкортостан, но думаю, что вместе с вами найдем продолжение и в Москве, то есть в центре нашей Российской Федерации. Үҙешмәкәр коллективтар байрамда катнашыусыларга хандык, уның тәғәйенләнеше тураһында бай икмәткеле сәхнәләштерелгән тамаша тәҡдим итте. Һәр бейеү, һәр йыр бәләкәй спектаклгә торошлы ине. Был сығыштарда халык кәсептәрен ололау, хөрмәтләү сағылды. Осталарның эше бер кемде лә битараф калдырмагандыр. Агастан хырлап, юнып, тимер менән коршап, төрле биҙәктәр һалып эшләнгәндәре лә. Яшь кызларга бирнәлек хандыкта, юл сәфәре, биҙәүестәр һәм ваҡ әйберҙәр өсөн кескәй ҡумталар барыһы ла юғары зауыҡ менән эшләнгән. Осталар араһында йәштән шөғөлләнгәндәре лә, күңел өсөн яңыраҡ башлагандары ла бар ине. Сундучки, вот шкатулки вырезать начал, когда заболел, ходить не мог, сидел дома, начал вырезать. В чем заключается? И некоторые ничем не занимаются, начинают пить от безделия. А я начал вырезать. Хандык байрамын Әбиелилдәр заманса лөгәткә һалып, хандык шоу дип тә атаны. Ысынлап та халыктың күңеленә хуш килгән тамаша булды ул. Майдан хуҗалары байрамда әүдем катнашты. Бакхан районының һәр авылында ла хандыксылар бар икән. Конкурс сыйныфталарның исемен атаны. Гран-прига Исмагил Билалов лайык булды. Агасты хырлап һәм семәрләп, тимерде сүкеп, биҙәктәр һалынган хандыктар йорт иһазыла, күңел шатлыгыла. Останың һәр хандығының тәғәйенләнеше бар. Мәсәлән, күңел хандығы, ауыл хандығы, үлемтек хандығы, килен хандығы һәм башҡалар. Ишкилде остаһы Мансур Усманов үҙ әйберҙәренә ырыу тамғалары һуҡҡан. Мен хандықты армиядан келсе істей бастадым. Мен хандықтың оқпаларының оқымыстығын давам етен келді. Орыстаған ортайдаштыған.
Атай өмір бойы хандық істәне. Бұрынғы әлігіл ағаяғы менен келіп алған, менен хандық алған әбейдер хандықты атайымна алдым. Еген сәріме хина алан тейдер, қыдыматығы еген сәріме дегендер. Елік бұрынғыса темірден қадым ішіне тұрғайын атай. Мен башқұрт халқының традициян, башқұрт халқының ұзырларын көрәттірісін, хандыққа үдігіздің тамянырының, үдігіздің башқұрттардың ұзырларды индіріп істей бастадым. Ырымбур өлкәһе Үрге Ильяс авылынан Хөрмәт Әхмәтов калай менән көпләнгән борынгы хандык алып килгәйне. Баймакта булдык тәүле. Анда балалар, корайлар менән хужалар барыша алдылар. Шуңа әмитеп, мәхәмәшә борынгылыктың музейларын күрһәттеләр. Нинде язмалары бар, нинде китаплары бар. Шуларны күрһәтеп барыша алдылар. Икенче Иткулуга килдек. Ул Иткулуга анда булдык. Ошо хәзер 382 артынан бұл мәхәмәшә Борангулов біздің сәсен Орал Батыр ипісін ялғанға оны біз міне бір туғандар қымақ болырға тейізбіз. Әр вақыт сұрайды босырашып ясерге тейізбіз деп әйттігенді. Хандық бәріміз бізге бикті ақшаны бірінші мәртебе қайда оғала өткәрілхәлі, халық жиылды, барғыла қатнаштылар. Әрбір әзірленіп келген шоға матур хандықлар да бар. Әбиялил районы халкы борынгы кәсептәрдә тергедәү юлында. Район хатын-кызлары баскан кәйездәр сит ил күргәзмәләрендә катнашып, югары баһага лаек булһа, был байрамда ир-егетләр дә үзләренең осталыктарын расланы. Biz mana Borangul avlunan handıq ustalarını alıp geldik. İşkil avlunan Usmanov Marat, Mansur hem Borangul'dan Ahmetov Hürmet geldi. Ular ağıstan hırlap, simerlep, maturlap handıq işlegender. Ular bala sırttan ul işpen şügüllengenler. Handықтарын биктелеп қатып алалар. Mana eliyle horaştılar. Telefon numarlarını aldılar. Ularga işlerinde uңыштар тілейік. Шулай борынгы шөгылді ташлангандар. Хандык дигәндә ниндәйдер мөгъҗизәле дөнья күз алдына баса. Әбиялилдә узгарылган хандык осталары конкурсы шул серле дөньяга юл асты. Академик Лепехин вакытында башкорттарды каланы үҙитмәүселәр дип атаган. Һәм 1887 елда Өфө губернаһы калаларында башкорттарның нибары 5% кына яшәүен билгеләгән. Әлеге мәлдә башкорттарның яртыһы тиерлек калала төпләнгән. Туймазыла узгарылган кала башкорттары урбанизация һәм халыксанлык дип аталган фәнни-гамәли конференция кала башкорттарына арналды. Конференцияла катнашучыларды Файыла Курай уйнаган кыз бала хайран калдырды. Ысынлапта хәзерге Туймазы районы биләмәләрендә борын башкорт хатын-кызлары Курай уйнаган һәм бирнәләрендә мотлак Курай булган. Шуңа күрә лә Тарих, тел һәм әдәбият институты, Бөтә дөнья башкортлары курултайы, Мәгариф һәм мәдәният министрлыктары тарафынан узгарылган конференция майдансыгы итеп, Туймазы калаһы юкка гына хайланмаган. Унда Төньяк Көнбайыш төбәккә караган барлыгы 40 райондан вәкилләре йыелды. Конференция үткәнсе инде, тәүге сұрақта біз бүтін Башкортстанның қалалары бойынша анализ яһап сыктык. Анализ Мәләвез, Ишембай қалаларында булдык, буна Туймазы қалаларында булдык. Алдағы тормышта безнең әлбәттә өметләребез бар. Бу юнәлештә тагын яңнан-яңа безнең үзебезнең карашларыбыз бар. Бу юнәлештә үзебезнең эшләребезне алга планнарга куябыз. Мәсәлән, безнең бүгенге көндә проблема булып тора. Дүртөрле кала буенча башка калаларга арасында караганда, безнең как башкорт телен хөкүмәт теле буларак анда әзрәк укытыла дип әйтергә кирәк инде бу юнәлештә. Һәм дә әлбәттә бүген халыкка апарып биткәри кирәк. Башкортстан yerендә 15 томдан сыккан безнең Рузар китабы бар. Ул Рузар китабын халыкка апарып биткәри кирәк. Уларның һәркем үзенең руын белергә тиеш. Аларның башкорт халкына килеп сыкканын безгә халыкка апарып биткәргә әлбәттә кирәк бит. Шуга өмет итәбез. Алдагы үзебезнең эшебездә инде урындагы курултайлар белән бергә. Төньяк Көнбайыш төбәктә 9 кала. Был шул калаларга якын яткан авыл халкы күптән кала кешеһенә әверелгән дигән һүз. Мәсәлән, Октябрьский калаһы эсендә генә 5 башкорт авылы йотылган.
Ул авылдар хәзер кала микрорайонына әйләнгән. Бөтә калаларда ла башкорт теле укытыламы? Милли мәдәнияткә игътибар бармы? Конференция алдыннан Корылтайның мәгариф бүлеге тарафынан ошо төбәктә туган тел укыту торышы ентекле тикшерелгән. Һөҙөмтәләр төрлесә. Мәгарифтә федераль дәүләт стандарттарына ярашлы кайһы бер мәктәптәрдә туган тел һәм әдәбият дәресләре кыскартылган. Кайткас, мен уйлайым инде безнең Корылтайда ултырыш булыр дип, һәм был яктарга, шул ук монда гына түгел, бөтә Төньяк-Көнбайышның әлеге 9 калаһына һәм райондарга комиссиялар, эксперттар сыгыр, материалды йыйыр һәм әлбәттә буны куярга кирәк. Дәүләт йыелышы Корылтай алдында, шул ук җитәкчелек алдында, ни өчен, әйтәйек, дәүләт теле дип кабул ителгән телдең берәүһен халык укымай. Ни өчен? Бұл һорау әлбәттә бик мөһим. Дөйм алганда республиканың 60-тан ашу халкы, кала халкы, шул әйтәк башкорттың да хәзер 50%-тан ашуы, 60 тирәһе шулай ук кала халкы. Шуга безгә хәзер кала шартында нисек итеп мәдәниятебезне, нисек итеп телебезне хаклап калу юлдарын өйрәнергә кирәк. Һәм ана шуны халыкка yetkәргә кирәк. Мәдәнилектең башы иң тәүдә туган телдә, әсә телен белүдә. Башка телдәр аша дөньяны танып белүгә юлы туган тел аша ята. Конференцияла был темага төпле докладтар яңгыраны. Конференцияла катнашучылар төбәктең тарихи башкорт авылдарында, шулай ук калаларда туган тел укыту сәгатьләре кәмегәнлеген ачыкланы. Бына мин авылда укытам, авылда булһам да шуны әйткем килә инде. 5-нче класстан алып өскә таба балалар башкорт телен һәйбәт беләләр. Туган телдә аралашалар. Бына башлангыч сыйныф укучылары башкорт телендә бөтенләй белән һөйләшә алмыйлар. Ошо башлангыч классларда укытырга бит инде безнең сәгать хандары да бүленгән. ФГОС буенча 2 көн ял туган телдәр исәбенә оештырылган. Шунлыктан безнең башкорт теле туган телдәрдә укытуга сәгатьләр бик аз кала. Беренче класста ул бөтенләй менән юк. Внеурочная деятельность дигән сәгатьләр исәбенә генә алып барыла. Ләкин бу внеурочная деятельность ул укыту дигән сүз түгел бит инде. Шулай булса да без ошо сәгатьләр исәбенә балаларны ничек тә булса алыктырырга, укытырга тырышып ятабыз инде. Башкорт теле урыс теле менән бер рәттән дәүләт теле булып исәпләнә. Уны өйрәнү, хаклау һәм үстерү дәүләт яклауы астына алынган. Кала башкортларының теле һәр дәврдә лә яклауга мохтаҗ. Һәм нинди генә карарлар кабул ителмәһен, ул мәсьәлә кала башкортларының үзләренең мәдәнилегенә бәйле. Мәктәп ата-аналар карамагына калдырылган. Улар хайлый икән, укытасак, улар хайламай икән, юк дигән һүз. Һәм ата-аналар бит әле ул төптән уйлап хайлаһа гына буна яхшы һөҗүмтәләргә ирешеп була. Туймазы, Октябрьский, Нефтекама калалары башкорт мәдәни үзәкләреннән һанала. Октябрьскийда Курай байрамдары, Туймазыла озын көй конкурслары узгарыла, Нефтекамала башкорт филармонияһы эшләй. Кала башкортларының мәдәни мәсьәләләрен тик мәктәп иңдәренә генә һалау бик үк дөрес тә түгелдер. Иң мөһиме мәдәни мөхит булдыру зарур дигән карарга килде конференцияда катнашучылар.